Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Түбән Кама телерадио компаниясендә өр-яңа бәйге, өр-яңа телевизион проект үз эшен башлап җибәрә. Сәләтеңне күрсәт. Биредә Түбән Камалылар һәм гомумән теләгән һәркем үзенең нәрсәгә сәләтле икәнен күрсәтә алачак. Әлеге тапшыруны сезнең өчен мин Ильяс Шәйхмәтов алып барачакмын һәм инде озак сузып тормыйча беренче катнашучыларыбыз белән танышып китик. Гайны Мәхәмәтовлар гаиләсе 1983 елда Сандугачлар оясы исемле гаилә ансамблен оештыралар. Беренче зур чыгышлары Җидегән Чишмә әдәби-музыкаль берләшмәсендә була. Флюр абый баянда уйный, шигырьләр яза, Рәзинә апаларны тамашачыга җиткерә. Ике балалары да сәнгать юлын сайлаган. Иркә танылган скрипкачы һәм җырчы, Ирек Ләззәт ансамблен җитәкли, оныклары да төрле уен коралларында уйный. Саламсыз мөхтәрәм кунаклар, сезне бик шатбыз күрергә студиябездә. Исәнмесез. Инде сезне шәһәрдәшләребезгә таныштырып торасы юк, сез инде безнең данлыклы Гайны Мәхәмәтовлар гаиләсе. 2021 ел сезнең өчен юбилейлар елы. Безнең өчен генә түгел, шәһәребез өчен дә юбилей елы бит инде 55 ел. Шәһәребезгә. Шулай ук безнең өчен дә бәйрәм. Безнең үзебезнең гаиләнең менә төзелүенә, башлануына шулай ук 50 ел. Рәзинәгә 75 яшь тула, һәм миңа шулай ук 75 яшь тула быел. Улыбыз Ирекнең иҗат юлын башлаганына 30 ел. Һәм инде кодагыебыз Гөлчирә Ибаттуллина шулай ук иҗат кешеләр арасында да һәм шәһәребездә дә танылган шагыйрә. Аңа да быел 80 яшь тула. Ансы да безнең өчен бәйрәм. Шуннан да бик күп икән бәйрәмнәрегез, юбилейларыгыз, аларны матур итеп каршыларга язсын, матур итеп үткәрергә язсын. Гаиләбез ансамбле башкаруында халкыбызның бормалы су һәм ялгыз бию көйләренә композиция башкарабыз. Ай, бармалы, су буйлары, бармалы су буйларыны да үскән зифа буйлары. Алма турма, гүлем атурма, gönül sibil yollarına İrmen digen iriyegötnün gönül şiğmese kullarında Al gülde tongül sizi kaderli yaş kızlar Siz ondan siz şiber ilkiginde yoldazlar Bana bizning qizlarımızga gül sibik yollarına İşleri yağırar ağlarının tuğan ile jarlarına Сезнең гаилә җыелышында һәр вакыт репетициясез узмыйдыр. Бөтен гаилә җыелгач. Менә бөтен хикмәт шунда шул. Ансамбльләр белән җыелабыз, безнең гаилә белән җыелырга вакыт юк. Менә Чөнки без хәзер авылда яшибез. Авылда торабыз. Авылда торгач, аларга җыелып килергә вакытлары юк. Шуңа күрә әйтәм, бик нык мәшгульләр, бик нык вакытлары юк. Обычно гадәттә бит инде безнең теге сәнгать кешеләр ял иткәндә эшлибез. Шуңа күрә алар менә суббота көнне дә килә алмыйлар, шимбә көнне дә килә алмыйлар, шимбә көнне эшләр килеп чыга. Бер якшәм була безнең.
Шунда килеп инде төнлегенә киләләр, мунчага гына. Но барыбер дә утын ярырга булышалар, кар көрәргә булышалар хәзер Аллаһка шөкер. Җыргыртын ярырга белән, әйме? Шулай да, субханалла, бүгенге чыгышка, бүгенге тапшырыбызга бик яхшы әзерләнгәнсез. Сезнең белән горурланабыз. Безгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Амин, рәхмәт бик зур. Мөхтәрәм тамашачылар, инде сез Гайни Мөхәммәтовлар гаиләсе өчен тавыш бирәсегез килсә, махсус QR код сезнең экранда. Менә шулай катнашучыларыбыз белән танышып киттек. Инде сез дә үзегезне экран аша күрсәтеп, сәләтегез белән бүлешәсегез килсә, гаризаларыгызны көтеп калабыз. Бәйгебез ахырында гала-концерт һәм иң сәләтле катнашучыларыбызга бүләкләр каралган. Без нәкъ сине көтеп калабыз. Инде әлегә сезнең белән саубуллашабыз. Сезнең белән мин Ильяс Шәйхмәтов идем. Киләсе очрашуларга кадәр